Kızdı halk. Kızdı. Temаны ilan ituge SMS-lar kile başladı. Audio formatta da bulay yazıp da yazdırıp da degендей. Но her vaqtlar fikrler bölünürge tiyиш indiler. Tege bir yaklığına bulurga tiyиш tugel. Siz özünüz işe gülüsüzsün, kollegalar, hizmetdaşlar. Min mi? Eyye. Sen de var ol isimlikte. Rahmet bek zor, rahmet. Konsertқа барганчы, кемнең концертына барасын алдан билгелисең бит инде. Һәм якынча күз алдына китерәсең. Һәм булайрак була икән, бу булайрак була икән. Тик һәр вакытта да синең теге өметләрең акланмаска да мөмкин бит. Мәсәлән, концертка барып, әгәр анда утлар дөрес куелган, шушы мөхиткә сине бетереп ала икән, бу шәп миңа ошый. Ул утлар дисеңме, ул ниндидер шарлар әйләнә, тагын нәрсә эшли, ул эффектлар миңа ошый. Тик кай вакыт теге каш ясыйм дип күз чыгаралар, менә шунысы белән килешеп бетми. Ул бит менә ул эффектлар, аның тавыш аппаратурасы да, ут аппаратурасы да, төтөне дә, экраны да, ул өстәмә булып барырга тиеш. Ул теге төп әйбер түгел. Төп солист, башкаручы, аның төркеме һәм менә шушы матур иттереп, конфет кагазы шикелле төреп куйган шикелленә булырга тиеш. Менә бер әйбер бар, мине борчыган, белмим, ул теге мантык белән бәйле микән инде ул. Менә чагыштырганым бар. Ул бит ничек дип әйтәм, гомумиләштереп әйтәсем килми. Бар менә булды менә теге татар концертында, берсендә, бер чара булды, татар концерты булды. Һәм Мәскәүдән килгән артист концерты булды. Танылган артист. Һәм мин тавыш буенча чагыштырып карадым. Менә бездә күбрәк теге түбән тавышларны биреп, туц, менә дискотека форматында. Төбенә кадәр биреп, тавышны көчлерәк биреп, анда теге күренеп тора сәхнәдә артист җырлый, үзе дә тавыш режиссерына кычкыра, катырак дип теге ишарәли бит инде кулы белән. Ачалар, анда тавышы да юк, теге җырлаган тавышы да ишетелми, музыка акыра. Менә теге урыс артист концертына баргач, анда менә өстенлек тавышка бирелә. Менә җырчының тавышына һәм бөтенләй бер әйбәт кенә ишетелә. Ул каты да түгел, әкрен дә түгел, уртача. Колактында ярмый. Һәм мин сорадым, ни өчен шулай? Безнең эшләү манерасы башка дип әйтте миңа андагы техник егет. Менә шулай. Димәк, алтын урталыкны таба беләләр. Әйе шул. Менә кайда икән ул алтын урталык? Языгыз әле, дуслар.